Музыкаль коймак хит парадында 5 жырчыларына түрлі яклап ошабыз. Биографияларын инде билебиз, хоббилары турында сөйлештик, нәрсе ярата яратмауларында ошыкладык кебек. Ә жырчыларның неден тизләре калтыраганын, түшләре дир-дир килгәнен беләсезме? Барысы да алда. Бу музыкаль коймак хит парады һәм сезнең белән мин Назлыгөл. Башынан әйләнеп чыга торган, тиз-тиз хәрәкәт итә торган экстремаль аттракционнар, аквапарктагы таулар. Кемнеңдер шушы урында күзләре ычкынланыр һәм адреналин дип әйтер. Әмма Регина Тимербулатова бу төр күңел ачу чараларын гомумән яратмый. Нинди генә кыйммәтле бүләкләр, күп акча вәгъдә итсәләр дә, бер кайчанда мин парашюттан сикермәячәкмен ди. Принципиаль җырчыга без бүген 15-нче позицияне тапшырабыз. Карыйк. Min seni şu kadar yaratam Yıldızlı dinlersin aytırsın Sen bulup ata bu şeygitan Sen bitayda yıldızda hıyalda Sen jirgenir bulup sarılgan Yoktur la benim kibik yaratkan Yoktur benim kibik sağıngan Sen bitayda yıldızda hıyalda Sen jirgenir bulup sarılgan Yoktur la benim kibik yaratkan Yoktur benim kibik sağıngan Köklerden nur şaşıp yanında Yürekке ot bulup kabındım Min seni şu kadar sağındım Min seni şu kadar yarattım Sen bitayda yıldızda hıyalda Sen jirgenir bulup sarılgan Yoktur la benim kibik yaratkan Yoktur benim kibik sağıngan Sen bitayda yıldızda hıyalda Sen jirgenir bulup sarılgan Yoktur la benim kibik yaratkan Yoktur benim kibik sağıngan Min hatta bu şirne sen bulgan Yaşagan için bik yaratam Sen raşa sen dolkun min seni Tamşılap jigamın cihandan Sen bitayda yıldızda hıyalda Sen jirgenir bulup sarılgan Yoktur la benim kibik yaratkan Yoktur benim kibik sağıngan Sen bitayda yıldızda hıyalda Sen jirgenir bulup sarılgan Yoktur la benim kibik yaratkan Yoktur benim kibik sağıngan Yoktur la benim kibik yaratkan Yoktur benim kibik sağıngan Yoktur benim kibik sağıngan Дуслар, 14-нче урында бүген Рамил Әймәтдинов исемле башкаручы. Егет кеше бармак очы кадәр генә үрмәк эштән дә курка.
үрмәкүш күрсә, сикереп куйра, хәтта кычкырып җибәрергә дә мөмкин бишаракай. Кечкенә бөҗәкне күргәч, Рамилдә каз тәннәре чыга, куллары юешләнә икән. Зур егет булса да, Рамил зомбиларга да ышана. Дуслары зомби булып кыланса, яисә пародия ясаса, Рамилнең йөрәге алына, чын-чынлап курка бишаракаем. Нәтиҗә бер. Кызлар Рамилне зомбилардан саклаучы гүзәл кыз эзлибез. Йөрәгемне бүләк итәм, кабул итеп тик син алгына. Гомерлеккә тормышымда бәхетем булгына. Мин сине көтәм, зарыгып бетәм, килче иркәм. Саклыйк күңелдә гомергә, шын ярату дигән саф хисне. Җанымнан артык күрәм, кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине. Яратам. Сагынам иркәм, хәлләремне син белсәң икән. Җырларыма исемеңне кушам кичен иртән. Сөю назымны сиңа иркәм, бүләк итәм. Саклый күңелдә гомергә, шын ярату дигән саф хисне. Җанымнан артык күрәм, кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине. Яратам. Очрашулар якынайта, булыйк иркәм без һаман бергә. Мәхәббәтнең илләрендә бергә гомергә. Сине яратам, өзелеп сөям, бәхтем диям. Саклыйк күңелдә гомергә, шын ярату дигән саф хисне. Җанымнан артык күрәм, кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине. Яратам. Руслан Керимуддиновның юк бар нәрсәдән куркып, калтырап ята торган гадәте юк. Руслан чын ирләрчә мин бер нәрсәдән дә курыкмыйм дип белдерә. Шулай да күңелен кытыклап ала торган моментлар бар икән. Мәсәлән, яшен. Күк күкрәп һавада ялтыр-йылтыр утлар уйнаганда, Руслан идея генә булырга тырыша. Ә инде авылда булган очракта әле электр приборларын да сүндерә. Зур түземсезлек белән яңгырның үтүен көтә. Ә сез, Иманым Камил, Русланның җырлавын ишетергә телисез. Тик әйдәгез, тыңлыйк, карыйк. Ходай миңа сине
Яштырген насip етіп өсетіңен Yine de sinesiz yaşayıp olmam gerek Olma bir düğümlinin Sağınan da kovadı yanlarına Koydam sina torta kügelen Durmaşımını bir de yemelendirip Durgan seni bittin sizi bir gün Менә иркәгә карыйсың да, ай-яй нинди үҗәт, кыю дип уйлап куясың. Нинди куркузлар, нинди курку. Ул үзе кемне нәрсәне тели урынына утырта ала дисең. Ә иркәнең курыккан әйбере бар. Һәм ул су. Әйбәт йөзүенә карамастан, иркә тирән сулыкларына читләп уза. Татарстанда булганда бассейнда гына yüзә, ә диңгезгә баргач яр ярыннан ерак китми. Ә инде тирәнгәрәк керүен аңласа, җырчы истерикага бирелә. Моның сәбәбе дә бар. Балачакта абыйлары иркәне yüзәргә өйрәнсен дип, елга ортасына тотып атканнар. Иркә әлбәттә yüзәргә өйрәнгән, тик шуннан бирле судан куркып калган. Менә шундыйрак хәл. Хәзер инде иркәнең үзенә сүзне бирик, ах сусадым җырын тыңлыйк. Кыр кызларына ияреп, кире кайт яннарыңа. Назыгы мәхрүм ялгыз жаным, килмерә назларыңа. Ак сусадым назларыңа, суга сусаган келдей. Юк бер кешем бу дөньяда, назлы белүче синдей. Кишин ятсам, иртән торсам, син генә уйларымда. Җаным диеп иртә идең, күтәреп кулларыңа. Ак сусадым назларыңа, суга саган гөлдәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назлы белүче синдәй. Ак сусадым назларыңа, суга саган гөлдәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назлы белүче синдәй. Казан, куллар кая? Менә шулай. Хәзер бибез. Женяйда татарча бибез, татарча китте. Оп. 11-нче урында безнең Ринат Гыйльфан. Аның турында үзенчәлекле образы, җырлау стиле дип әйтәләр. Моны белер өчен миңа калса, аның үзен карап нәтиҗә ясарга кирәктер. Кемне көтәбез? Әйдәгез карыйк. Ринат Гыйльфанов 11-нче позиция, Син елама композициясе. Күпме төннәр дәрәс төбен саклап, ай йолдызлар шагылып уйныйлар, пыялада сөям дигән сүзен әрнеп елый тама, яшьләр юа хыял, хисләреңне син елама,
yazgı günde. Yalnız günde. Yazgı hisler oynayıp dünge uta. Tiksingine uyda tulgan gözler. Taş yürekni azap zorluk bilen göre almayım diyen yazı bizi terezene. Bahadir gövdeli, şiber yigit Ayrat Safin bugün 10-nчы позицияда. Ayrat үйінен шығып кеткенде, барлық розеткадагы әйберләрне алып, форчыкларны ябып, утларны сүндереп чыган. Шулай да 1-2 үйіне кире әйләнеп кергәне булган. Шунда Айрат урамга чыгуга, утыкны сүндердемме, суны туктаттыммы дип исенә төшерә башлый икән. Бу Айрат сүзләрне. Ә менә мин башка нәрсәгә игътибар иттем. Бар кеше гастрольләрдән йоклап кайтканда, Айрат кирпек тә какмый автобус йөртүчесен күзәтә. Кискен борылышларда әле авыр сулап та куя. Бу тизлектән куркумы, яисә башка водительләргә ышанмамы? Бу сорауга җавап эзләп тормыйк. Тизрәк Айратның үзен күрәсе килә. Ул бүген 10-нчы позицияда. Барысы да Ходай кулында. Утырмышта барда Құдай қолында Мөмкин түгел аның язганын узырган Яшәвемдә тигез сагыш шатлыкта Һәм мин рәхмәтлемен моның барысына Барысы да Құдай қолында Җилләр җилкәләргә какса Җиңел янәшәдә якыннарың булса Кишене кояш батып тонда калыкса Димәк тормыш ничек кирәк шулай бара Барысы да Ходай кулында Шундый әйтем бар. Җырын тыңлап каршы алалар, клипын карап озаталар. Клипның сыйфатыннан тамашачы синең иҗатыңны бәяли. Хәзер клипны һәркем төшерә, ә яхшы клипны бары тик үз эшенең осталары гына. Иҗатыңны теләсә кемгә ышанма, сыйфатка өстенлек бир. TMTV Production'ны сайла. Татар шоу-бизнесының әйдәп баручы командасы сиңа менә дигән клип төшерергә риза. Тамашачыны үзеңә гашыйк ит. Бары тик профессионаллар белән эшлә. TMTV Production'ны сайла. Син бит җырчы, син бит йолдыз. Барысы да Ходай кулында дип ышанучым Айрат Сафиннан чираттагы башкаручыга күчәбез. 9-нчы урында безне чын леди Азалия Зиннәт каршы ала. Блондинка музыкаль каймакта үзенчәлекле сюжетлы «Ышадыр хатлары» җырына төшерелгән клипын тәкъдим итә. Әйдәгез әле алдагы минутларда бергәләшеп карыйк аның шушы клипын. 9-нчы урын Азалия Зиннәт. Сағынған шағымда хатларыңны алам, қабат-қабат туқып юанам. Айрылы сағышын бераз басып тұрсын, жан жылысы бір ки хатыңнан. Еректен ерекке көпірлі тізілі, анатыла ера.
Табышы сәғатын яқынайтып түсілі Ұфықларға ұшадыр хатлар Хат язып жибәрім Ақ шышқан жерге Жибәрімді күтәм жауаплар Синде йөрәгемнең мәхәббәт хәбәрен Көтәсеңме санап минутлар Йөрәктән йөрәккә күперләр тезелә Онытыла ерак аралар Табышы сәгатен якынайтып төселә Офыкларга очадыр хатлар Алда сүзебез шешкә турында булачак. Шешкә йылан, бака, кәлтә йыланы ише тирлектән үлеп курка. Яныннан горур гына кыяфәттә йылан шушып бара икән, шешкәне ток суккандай була. Бака күрсә шешкә үзе дә сикерә башлый. Шешкә уң якка, бака мондый реакциядән куркып сул якка сыптыра. Үрмәкүш күрсә инде, ул очракта тагын да күңеллерәк була. Шешкә чын театраль тамаша күрсәтә икән. Шиный, кычкыра, бергәләнә, аңлап булмый торган тавышлар чыгара. Кыскасы, нинди актерлык сәләтләре бар, барысын да күрсәтә. Чын хатын-кыз. Болашақтан ишек алдында үсәйді ақайын Қабат қайттым йыллар үткәш Юк нигезем юк кайын Тамшы яшьләрең Кайыным син нишләдең Тәнеңә яра салганда Нигә мине дәшмәдең Сукмакларга үлән үскән Йорт тирәсе бушаган Кемдер кискән кайынымны Шаулавыннан туктаган Тамшы яшьләрең Кайыным син нишләдең Тәнеңә яра салганда Нигә мине дәшмәдең Шешкәдән айырмалы буларак, Дамир Зинатуллин курыккан әйбернең каршына барырга тырышам ди. Тик никадәр башкаручы попугайлар белән генә уртак тел таба алмый икән. Дамир авыз тутырып, попугайдан куркам дип әйтми, тик шулай да кош томшыгы белән тешләр сыман тоела. Бераз гына попугайдан шикләнәм ди. Читлектә булса нормаль, бер бүлмәдә алар сыешалар. Әгәр дә инде попугайны читлектән чыгаралар икән, ул очракта Дамир да бүлмәдән юк була. Үзенә сәерсенеп карап торган попугай белән ул бер компаниядә бер вакытта да утырмый. Дамир Зинатуллин, әйдә алайса син җырла әле. Хисләремә ялкын салып Ник урладым карашымны Елмаерга сәбәп табып Сөендердең син таңкышын Көтмәгәндән Акыш көнде үтеп кердең Жаныма уйларымны әсир иттең Күңелем сиңа ашкына сагынамын Таң йылдызым, синсез каламын ялгызым Онытылам яннарыңда дәва бирче жаннарыма
сокланып Ышып барам Синсіз бәхетімді тапмам Қараңғыда Яқты ізін Миннен сиңа юлар салған Алдай алмам Сандуғашын Күңеліме Юл аштың Ізлейм сені Қиғаш қашын Елмайдың да миннен қашты Лейсән нәрсәдән курка? Булат өйдә булмаганда кем белән йоклый? Бу сорауларга без алдагы минутларда җавап табарбыз. Дуслар, инде аңлаугыча 6-нчы сан астында бүген Лейсән Гыймаева. Сөйле язмыш турында җырлаучы һәм сөйле тормышта яшәүче Лейсәннең фобияләре юк бугай. Бар тик караңгылыктан курка, үзе генә өйдә йокларга читенсенә Лейсән Гыймаева. Шуңа Лейсәннең тормыш иптәше өйдә булмаган көнне Лейсән кызлары белән рәхәтләнеп ятып йоклый икән. Лейсән Гыймаева сөйле язмышым. Сөюнең нурласын, татлысын, җылысын, тик синең куйныңда татыдыр. Тормышым түгәрәк, мин анда күбәләк, син чәчкәм гөлемнең алтыны. Иңеңә сарылам, сагыштан арынам, ышыгым әйірмә буранда. Янадыр ялдыра, көннән көн яктырақ, мәхәббәт йылдызым син барган. Музыкаль каймак хит парады буенча атлый-атлый Балан җырына да килеп җиттек. Бу атнада 5-нче урынны тантаналы рәвештә кыю кызлар төркеме ачып җибәрә. Инде төркемнең нәтиҗәләре яхшырганын телисез икән, нишләргә икәнен беләсез. Тавыш бирегез. Ә без әлегә кыю кызларны карый торыйк. 5-нче позиция. Балачакта ярытында үсәндер иде балам Күзләре җиткән саен шушы баланы искә алам Бакчаларга йөреп чыгам әнкәй җыядыр балам Әширияткән улыннан балам абам Бакчаларга йөреп чыгам
Келегез әле фантастика жанрындагы киноны искә алыйк. Төп герой уянып китә һәм үзенең бүтән кеше булуын аңлый. Яны танымыйлар, я башка дөньяга эләккән була. Кыскасы, вариантлар бик күп. Кино караучылар йотлыгып фильмның дәвамын көтә. Ә менә Ленар Яшин мондый сюжеттан бик курка. Минем тормышымда кинодагы күп кискен борылышлар олмасын изли. Башкаручы сәләте бетүдән, җырларын тыңламый, яратмый башлауларыннан курка. Кирәксез кеше булырга язмасын ди. Ихлас Ленар Яшиндән ихлас җавап. Артист бит ул тамашачы энергиясе белән яши токлана. Дуслар, бер үк Ленар Яшин турында оныта күрмәгез. Язмышыма рәхмәт укыйм, очратканга сине юлымда. Бәхетемне читтән эзләмәдем, ул бит минем кулымда. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашына. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашына. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Бәхетлемен синең янда, елмаюлы җавап тыйганга. Ушка сыяр койнар йөрәгеңә, күпме караш назар сыйганга. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашына. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа Менә шулай дуслар, хит-парадның өчлегенә дә якынлаштык. Эльмира Нәгыймованың нәрсәдән куркканын беләсегез киләме? Алайса, тыңлагыз. Бала чакта Эльмира Нәгыймова үлеп өй тараканнарыннан курыккан. Аларны күрү белән чинап бүлмәнең икенче башына чаба торган булган. Ә хәзер Эльмира үскән, буй җиткән. Кара тараканны күрсә, зур ләззәт белән чытырдатып өстенә баса. Шулай ук җырчының еланнардан да өне алына. Кама ярында утырганда, суда елан yüзгән күрсә, җиләк җыйганда яныннан шуышып китсә, йөрәге урыныннан очып чыга икән. Менә шундыйрак ситуация. Без әлегә Эльмираны куркытмыйк, сөям сине җырын тыңлыйк. 3нче урын. Жаның белән иркәм, үзең сиздең икән, күңелемә ышкыны салганым. Сөю шак янна, күзләремә кара, алар сөйләр сиңа калганым. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелеңне, арабызга ятылар кермәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен. Гашык булам сиңа, Ходай бәхетен күпесенмәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелемне, арабызга ятылар кермәсен.
Рамил Закиров bir нәрседән дә курыкмый дисәк тә була. Бийеклек дию. Бит күп катлы йорт өстендә торган һәр кешедә курку хисе була. Һәр кеше аска караганда аз гына шугли. Самолетларда очарга курыкмагач, исән-сау 10нчы катка менеп төшеп җитә алгач, бу куркаклык түгел бит инде. Шулай бит дуслар. Бу очракта миңа калса Рамил Закировка иң мөһиме профессиональ бийеклектән курыкмаска кирәк. Рамилне бу атнада җиңүдән бары bir адым гына аерып тора. Алга барырга кирәк. Haksızlık белән килешмәм, авырлыкка бирешмәм. Сиңа булган хис турында башкаларга сирешмәм. Аңлыйсың микән син шуны хисләрем чын икәнен? Сорагып бетәм, көтәм, очрашулар җиткәнен. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Синең белән бик рәхәт, дөньябызны гүзәл итәр уртак булган мәхәббәт. Менә тиздән күрешербез, барсың сиңа сөйләрмен. Назлап чәчләреңнән сине көттем диярмен. Лидер позициясында бүген Гөлназ Халикова. Курку хисенә килгәндә, Гөлназда ана инстинктлары беренчелеккә чыга. Кичкенә улы йыгыла күрмәсен, авырып китмәсен дип, тормыш иптәшем белән җил яңгырдан саклыйбыз ди ул. Соңгы арада гына Гөлназ Халикова самолетта очарга да курка башлаган. Моңа кадәр һәр ел диңгезгә ял итәргә самолетта очкан булсалар, бу җәй куркынычсызрак саналган транспорт поезд белән барырга дип уйлап торалар. Дуслар, шәп идея. Поездда табигатькә хозурланып, җырлап, төрле уеннар уйнап, мәзә хәлләр эшләп бару ул бит үзе бер тормыш. Әйдәгез әле без Гөлназга сүзне бирик, Туты кышынма төшерелгән клипны карыйк. Очраштырды безне салкын кышлар, айырмасын иде ямлы язлар. Назласын әле җылы җәйләр, сакласын безне сары күзләр. Син бит минем туты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Син бит минем туты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Мин теләдем сине очратырга, мин теләдем сине күрергә. Теләгәннәр чын аша икән, мин телимен сине сөяргә. Син бит минем туты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Нәрсә карап торасыз? Битте.
Тәмле бер күп булмый ул. Алдагы көннәрдә йолдызларга тагын бер адым якынайрыбыз. Аз гына Шерлок Холмсны кушып, тиешледән күбрәк тә җиткерербез әле. Бүгенгә стоп кадр. Төшердек. Сезнең белән булдым мин Назлыгөл. Чао.